беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген! Язга табан көннәр матурлана, Мулрак түгә кояш яктысы. Җир табигать шулай котлый сыман, Кешелекнең олы яртысы. Карлар каплый әле кыр юлларын, Әмма вакыт язга әйләнде. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле хатын-кызлар! Котлы булсын Кызлар бәйрәме! Күңелегездә сезнең кояш яна. Нурлы йөзегездә яз яме. Җирдә яшәү җырга әверелсен, Котлы булсын дөнья бәйрәме! Кем дөньяга кеше бүләк итә? Ә кешегә якты дөньяны. Тойгылары кояш кебек кайнар, Эретерлек гранит кыяны. Кем күңеле тулган айдай серле, Язлар сыман назлы, ягымлы, Шатлыкларны башкаларга бүлеп, Кайгыларга түзем, сабырлы. Кем елмая, җәйге таң аткандай, Балкып китә шундук тирә-як. Нәфислеге, гөлләр сокланырлык, Көләчлектә аңа тиңнәр юк. Кем куллары өйне, җирне ямьли, Изгелеге үлчәү тапкысыз. Ул, әлбәттә, яшәү чыганагы. Тормыш яме, әни, хатын-кыз. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, ә җир йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда. Хөрмәтле хатын-кыз коллегаларым, кадерле әниләребез, дәү әниләребез, мәктәбебезнең гүзәл затлары! Сезне шул җир йөзен бизәгән Халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән тәбриклим. Бәйрәмнең барысы да тәнгә җиңеллек, рәхәтлек, җанга ял алып килә. Шушы бәйрәм көне елмаеп баткан кояш матурлыгын, табигатьнең самимилеген өстәп, күңелләребезгә шатлык, тәннәребезгә сихәтлек, өйләребезгә иминлек алып килсен. Бәйрәм белән!